Месяц дочь Ренат Ахмелов, Глава любовь. Тихо девче плачет, пусть поплачет пусть. В школе лечи старый и остудит грусть. Ведь придет с веслом Глава любовь, а садится счастье, твоя сердце вновь. Улыбнется солнце, и настанет ночь. Зацепечут птицы, самоумоличит кот. Зацветут красиво, лавкин цветы. Снова будут жизни радоваться ты. Татарского поэта Тукая. Родился он в деревне, отец его – мулла. Было маме счастье, ребенка обрела, но, будучи младенцем, лишился он отца. Уже в 4 года он полный сирота. Его толкали сверстники, ругали излишним устом. Никто его не баловал медовым калачом. Били по рукам, гнали от стола. С котятами делил он остатки из котла. Сладости не видел, лишь фантики крутил. Из шкурок и картофеля лошадок мастерил. Габдулла Тукай туган тел. И туган тел, и матур тел. Әткәм-әнкәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә киләгән, аннары көннәр буена әткәм хикәят сөйләгән. И туган тел, синдә булган иң элек кылган дуга, ярлыкта кыл дип үзем һәм әткәм әнкәмнең дуга. И туган тел, һәр вакытта ярдәмең белән синең кичкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. Uzatır vokzalar karşımda, mangaya nükteler analar, tozaklı yollardan ütteler, dünyada gülmeden balalar, balalar türlü kız balalar, aşırı soğuna tağında. Neçe yıl durmaylar balalar, İdil'de hem kula yarımda. Кадерле дуслар, һәрбер шимбә җыелабыз Наградский урамында 7 сәгать 11-дән сәгать 1-гә хәтлек. Рәхим итегез, татар телен саклыйбыз.